Чей табыны артында түгәрәк өстәл, Түбән Кама мэры Масы Күләм мәгълүмәт чаралары вәкилләре белән очрашты. Түбән Кама юлында җәяүле тапталган, аварияда балих булмаган яшь үсмер зыян күргән. Кыш бабай килде. Көн салкын, тышта уйный кар буран, ак төскә кизәлде урам. 64-нче балалар бакчасында Шыршы бәйрәме узды. НТР каналында яңалыклар программасы студияда Рустам Асадуллин. Хәйерле кич! Түбән Кама мэры Айдар Метшин массы күләм мәгълүмәт чаралары вәкилләре белән күзгә күз күрешеп сөйләште. Очрашуда күп төрле мәсьәләләр кузгалды. Алар арасында социаль объектлар, юллар һәм икътисад. Чәй табыны артында узган традицион сөйләшү бик иркен һәм җанлы узды. Журналистлар шәһәр башлыгына тагын нинди сораулар бирде, безнең төшерү төркеме дә белешеп кайтты. Масса күле мәгълүмәт чаралары вәкилләре бу очрашуны ел буе көтәм, биредә теләгән һәр сорауны биреп була. Беренче булып шәһәр мэрының өстәлендә нинди фотосүрәтләр тору белән кызыксыналар. Их много фотографий семьи. Гайлем фотолары Макаревич фотосы. Бернинди вакыйгалар да минем аңа булган карашымны үзгәртмәде, ди шәһәр мэры. Соңыннан Айдар Метшиннан быйыл исендә калган бәхетле көн турында сорадылар. Җитәкче балалар инфекцион хастаханәсендәге ремонт дип җавап кайтарды. В этом году это открытие детской инфекционной больницы. Без аны бу атнаны шимбә сәламәтлек саклау министры белән бергә тантаналы рәвештә ачачакбыз, ди җитәкче. Әмне сезне эшләнмәгән нинди эшләр борчый, ди Наталья Рыджапалиева. Вот это первое такое большое. Бу ишек алларындагы юллар, республика Татнефть ярдәмендә күп эш башкарылса да, башкарыласы эшләр күп әле, ди Айдар Метшин. Шәһәр хакимиятен борчыган тагын бер сорау ул автовокзал. Киләчәктә аны дәүләткә кайтарырга җыйналар. Бинаның бүгенге торышы күңелсез хәлдә. Будем обсуждать вопрос возвращения этого автовокзала. Автовокзалны кайтару сорауын чишәчәкбез, аны бит дәүләтсегән, ди шәһәр мэры. Айдар Метшин су капкалары сорауында шишәргә сүз бирде. Елга вокзалын инде цикләндереп булмый, тиздән аны сүтәчәкләр. Түбән Каманың 50 еллыгына анда яңа проект булачак. Түбән Кама нефтехим оешмасына кагылган сораулар да яңгырады. Химиклар шәһәр балансына 29 тулай торак тапшыралар. Большое количество обращений было в течение вот последних или многих лет. Соңгы елларда бу тулай тарафларны приватизацияләү турында сораулар күп яңгырады. Кешеләрнең теләгенә карап, без бу бүлмәләрне аларга бирү мөмкинлегенә ия булачакбыз, ди Айдар Метшин. Икенче елга шәһәр балансына халыклар иҗаты йорты да күчәчәк. Аны тоту өчен бюджеттан тыш финанслар кирәклеге билгеле. Мы же принимаем его. Шәһәргә күчкәч ул зурайырга тиеш. Безнең максат аңа яңа төсмер бирү, коллективларның уңышлы эшләвен тәэмин итү, ди Айдар Метшин. Шәһәр мэры журналистлар белән 2 сәгать дәвамында аралашты. Соңыннан ул аларга рәхмәт сүзләре җиткерде. Түбән Камада булган барлык масса күләм мәгълүмәт чаралары белән кызыксынуын әйтте. Нам надо становиться сильнее, нам надо становиться. Безгә берләшергә кирәк, сезнең дә эшегез объектив булырга тиеш, урынында критика да кирәк, ди шәһәр мэры. Рушне Сибатова, Анастасия Шакирова, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Түбән Кама шәһәре һәм районында булган вакыйгаларга кыскача күзәтү безнең хәбәрчебез әзерләгән материалда. Сүзне Альбина Валиевага бирәм. Түбән Камада машина җәяүлене бәрдерде, Үзәк Чыршыда утлар кабынды. Әлеге һәм башка вакыйгалар турында алдагы минутларда. 10 яшьлек җәяүле машина көпчәге астына электе, юл транспорт хәлакәте Төзүчеләр проспектында теркәлде. 9-нчы модельле автомобиль йөртүчесе җәяүләр юлы аша чыгучы мәктәп укучысына юл бирмәде. Нәтиҗәдә балик булмаган зыян күрүче төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләр алды. Тагын бер фаҗига Шинчылар проспектында булды. Автобус белән идарә иткән ирод кискен тормозга басу сәбәпле 1945 елгы пассажир бик каты егылды. Хатын-кыз хастаханәгә озатылды. Шәһәр сихри әке дөньясына өрелде. Вахитов проспектында Үзәк Чыршы шәһәрчеге ачылды. Тантанада Түбән Кама мэры Айдар Метшин катнашты. Чарага килүчеләрне театральләштерелгән тамаша каршы алды. Кыш бабай белән кар кызы шәһәрдәшләр өчен чын бәйрәм әзерләде. Әйтергә кирәк, быел Түбән Камада 7 Чыршы шәһәрчеге эшләячәк. Бүген Лимай сферында Чыршыга ут кабызу бәйрәме узачак.
Хайрешилек соплыш, новое поколение вокал-хореографии Тыркымы оурулары болган боларға ярдәм ету мақсаты білен хайрия концертын ұйыштырды. Анжелика Ульянцева һәм оның ярдәмшілері түбен камыларға бүйілер һәм жырлар тәқдим етті. Ұйыштырушылар сөзлеріне қорағанда ішлеген яқшылық жерде йотмай, ул бары бір өзіңе әйләніп қойташақ. Бүләкләр өлеше интертелекомпаниясы «Кыш бабай бул» акциясын дәвам итә. Бүген сезнең ярдәмегез белән балалар көтеп алған кунак Украинадан килгән нәниләргә бүләкләр тапшырды. Шулай «Кыш бабай» белән «Кар кызы» Балкыш үзәгендә дә булып кайтты. Әлбина Вәлиева, Марсель Джураев, НТР яңалыклары. Яңа йылға қадыр санаулы күннәр қолып бара. Хәзір балалар бақшаларында шыршы бәйрәмләре гүрләп уза. 64-нче мәктәп кеше білім беру учреждениесендә яңа йыл бәйрәме бик матур һәм мавыктыргыч итеп ойыштырылды. Нәниләр шын-шыннан әкият дөньясына кереп китте. Кыш бабайга әзерләгән шигырь биюләрне Раушания Сибатова да тыңлап кайтты. Яңа йыл бәйрәмен сагынып алган балалар Кыш бабайны көтәләр. Тик ул сабыйлар янына чыгарга ашыкмый. Ошыкланғанча керлемен Кыш бабайны сихырләгән, хаманы юлдан яздырыр өчен төрле хәйләләр корған, киемнәрен урлап дусларына кидергән. Тик сабылар әкиәте геройлардан куркып калмыйлар, аларны да шыршы янына дәшеп шигырьләр сөйлиләр. Балаларның әти-әниләреннән тыш кишәне ақсақаллар шурасы вәкиле Мансур Ганиев та қарап утыра. Өшінші сыйныфта оқығанда аңа бірінші тапқыр Кыш бабай болырға туры килә. Нәрсә сөйләгән мендер инде балалар шартында килгәнлегенә хәтерлим. Без урман арасында яшәсәк тә Шыршыдан аратта юк иде. Фикус гелен уртага куеп, менә шушыны бизәп шундый бәйрәм уздырганы. Сөембикә бакчасында яңа ел бәйрәмнәре 23 декабрьдән башлана. Һәрбер төркемгә аерым сценарий төзиләр, күчтәнәчләр тараталар. Безнең бер бәйрәмебез дә бүләксез үтми, балаларны төрле күчтәнәчләр, төрле сюрпризлар китә. Менә бу елгы бәйрәмдә дә без инде үзебезнең балалар бакчасында булган мөмкинлекләрдән файдаланып, менә меню буенча без аларны эшләдек. Әлеге бәйрәмнәрдән соң сабыйлар кышкы ялларга китәчәк. Арушни Сибатова, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Бүгінгі мінашулар, барызға да оңышылар тіліп, мен Рустам Асадулин сізнің білен сау болашам. Келесі ұшарсула қадар. Сау болығыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынша, ертәгә 26 декабрь көне түбәнкамда болытлы һава, кар явуы көтелә. Көндез температура 10-12, төнлә 10-14 градус салкын булачак. Атмосфера басымы Төркөмеш бағанасының 740 миллиметрын тәшкил итә. Аның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Жел төньяк көнбатыштан секундына 2-4 метр тизлектә.